إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Дөреслектә барча мактау, хәмед һәм сәна, галәмнәрнең Раббысы, хуҗасы һәм тәрбиячесе, җен һәм кешеләрне аңа гыйбадәт кылсыннар өчен генә бу дөньяга китергән Аллаһ Раббыбызга гына лаеклы. Шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы хак иләһ юк, һәм Мухәммәд Абдуллаһ улы аның соңгы илчесе һәм пәйгамбәре. Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тааля үз китабында әйтте: "Аллази халакал маута вал хаята лиябluвакум айюкум ахсану амала". Ул Аллаһ үлем белән терелекне бар кылды сезнең кайсыгызның гамәлләре яхшырак икәнлеген сынар өчен. Шушы аять белән Аллаһ Раббыбыз бу дөньяның бары тик сынау мәйданы икәнлеген бәян итте. Һәм шушы сынау мәйданында Аллаһ Раббыбыз үз рәхмәте белән үзенең чиксез киң нигъмәтләрен безгә бирде. Ул нигъмәтләрнең берсе ул дин. Пәйгамбәрләр аша безгә хаклык белән батылны, ак белән караны, ялган белән тугрыны аңлатты. Һәм шулай ук бөек нигъмәтләрнең берсе, Аллаһның рәхмәте, ул кайбер вакытларны һәм кайбер урыннарны башкалардан өстен куйды, алардан аерды. Һәм шундый бөек, аерып куелган, өстен булган вакытларның берсе, ул Рамазан ае. Рамазан аенда Аллаһ Раббыбыз Коръән китабын иңдерде. Шәһру Рамазан аллази унзила фихил Коръән. Рамазан ае ул Коръән иңгән ай диде. Рамазан аенда мең айдан да хәерлерәк булган бер кичә бар. Кадер кичәсе. Ләйләтул кадри хайрум мин әлфи шәһр. Кадер кичәсе мең айдан да хәерлерәк дип Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтте. Рамазан аенда ислам диненең биш баганасының берсе фарыз ителде. Ул ураза тоту. Фәмән шәһидә минкум шәһра фәльясум. Кайсыгыз шушы айны күрсә, ул ураза тотсын шушы айда, диде Аллаһ Раббыбыз. Димәк, бу бик зур ай. Анда кылынган изгелекләр, аның өстенлеге бик зур дәрәҗәдә. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям да безгә әйтте: "Ман сама Рамадана имана ва ихтисаба, гуфира лаху ма тaqaddama мин замби". Кем дә кем Рамазан аенда Аллаһ Тәгаләгә иман китереп, Аллаһ Тәгаләдән әҗир савап өмет итеп ураза тотса, аның моңа кадәр булган гөнаһлары кичерелер, диде. Шуңа да һәрбер мөселман һичшиксез шушы айда аеруча тырышлык куярга тиеш. Әмма дә ләкин Рамазан ае килеп җитү генә, җитү белән генә бер көндә үз-үзеңне үзгәртеп булмый. Һәм шуңа да җәмәгать әзерлексез кергән кешегә Рамазан ае кайбер очракта авыр кебек тоела. Күнекмичә ураза тоту башлау, тәравих намазларын торгызу кешегә авырлык китерә һәм ул еш кына беренче көннәрне тырышлык күрсәтсә, ахырына таба сүнә башлый. Димәк, шуңа да җәмәгать әзерләнергә кирәк Рамазан аена. Һәм шуның турында бүгенге вәгазебездә әз генә булса да кайбер чараларны, киңәшләрне әйтеп китербез. Иң беренче Рамазан ае кергәнче үк чистарынырга кирәк кешегә. Үз гөнаһларыннан, хаталарыннан, кимчелекләреннән. Узган елга Рамазаннан бирле шушы вакытка кадәр нинди гөнаһлар кылдык? Тыелган нәрсәгә карадыкмы? Тыелган, ярамаган сүзләр тыңладыкмы? Начар, кирәкмәгән сүзләр сөйләдекме? Кулларыбыз белән тыелган әйбергә кагылдыкмы? Яисә аякларыбыз белән тыелган урыннарга бардыкмы? Һәрберсен уйланып, үз-үзебезгә хисап ясап, чистарынырга кирәк. Аллаһ Тәгаләгә тәүбә кылыйк. Истигъфар белән мөрәҗәгать итеп, Аллаһ Тәгаләдән гафу үтеник. Чөнки нәрсәнедер бизәр алдыннан Рамазан ае ул үз-үзебезнең дәрәҗәбезне арттыру ае, бизәнү ае, изгелекләр кылу ае. Бизәр алдыннан нәрсәнедер башта чистартырга кирәк. Әгәр дә чистартмасаң, шушы пычрагы астында калачак. Һәм озак та үтмәс, бу бозыклык тагын өскә килеп чыгачак. Икенчедән, җәмәгать, Рамазан ае кергәнче үк, Рамазан ае белән бәйле, ураза белән бәйле мәгълүмат, гыйлемне арттырырга кирәк. Һәрбер мөселман кешенең бурычы, үзенең өстендә булган гыйбадәтләрне хатасыз, кимчелексез үтәрлек дәрәҗәдә гыйлем алу бурычлы булып тора. Һәрбер мөселман кешегә гыйлем алу фарыз. Нинди дәрәҗәдә? Гыйбадәтләрне хатасыз үтәрлек дәрәҗәдә. Ягъни һәрберебезгә ураза фарыз булды. Намаз йөкләнде. Димәк, һәрбер мөселман намазны ничек дөрес итеп укырга, нинди әйберләр намазны боза, нәрсә бозмый белергә тиеш. Һәм шулай ук ураза да Рамазан ае, Рамазан аенда ураза тоту һәрберебез өстендә йөкләнгән фарыз бурыч. Димәк, без аны ничек итеп тутыр, тотырга, ничек ниятләргә, нәрсә уразаны боза, нәрсә уразаны бозмый. Әгәр дә ураза тота алмасаң, нәрсә эшләргә? Кайсы кешеләргә ураза тотмау рөхсәт ителә? Уразаны тота алмасаң, Нәрсә эшләргә? Нәрсә ул сәхәр? Нәрсә ул ифтар? Нәрсә ул тәравих намазы? Нәрсә ул фидия? Шундый терминнарны, шундый сүзләрне һәрбер мөселман кеше белергә тиеш. Рамазан ае кергәнче үк гыйлемебезне арттырырга кирәк. Өченчедән, Рамазан аенда кылыначак гыйбадәт гамәлләргә үз-үзеңне күнектерү тиешле. Һичшиксез, 19 сәгать буе ураза тоту, ашамыйча, эчмичә тыелып тору ул җиңел гамәл түгел. Бигрәк тә әгәр дә кеше аңа күнекмәгән булса. Әгәр дә үзен күнектергән булса, ул инде аңа җиңелрәк була. Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва сәлләм Рамазан ае алдыннан булган Шәгъбән аенда уразаны арттыра иде. Ярты айны ураза тотып уздыра иде. Хәтта тулысынча да ураза тотып уздыра иде дип тә әйтелгән хәбәрләр бар. Димәк, үз-үзеңне күнектерү кирәк. Рамазан ае Коръән уку ае. Бүгеннән үк укырга гадәтләндерергә, күнектерергә кирәк үзеңне. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазан аенда Җибриил фәрештәгә Коръән китабын тулысынча укып чыга иде. Аннан үрнәк итеп алып, һәрбер мөселман Рамазан аенда укып чыгарга тырышырга тиеш, хәтем кылырга. Ә кемдер әле һаман укырга өйрәнмәгән. Кемдер әле әлиф, бә, тә, фә хәрефләрен танымый. Рамазан ае кергәнче вакыт бар. Рамазан аенда Коръәнне гарәпчә укыр өчен өйрәнеп, әзерләнеп хәзер үк башларга кирәк. Рамазан ае төнге намазлар вакыты. 20 рәкәгать тәравих намазы сәгать ярым вакыт бара, аны торгызу гадәтләнмәгән кешегә шулай ук авыр. Шуңа да мөселман кеше һәр вакыт төнге намаз укырга тиеш. Бүгеннән үк башламаган булса, башласын. Ике рәкәгатьтән башлап. Аннары бер гадәтләнгәч, күнеккәч, арттыра башласын, Коръән укыган вакытын, сәҗдәләрен озынайтсын, рукугъларын һәм рәкәгатьләрен арттырсын. Рамазан ае, җәмәгать, изгелекләр кылу ае. Һәм хәзер үк һәрбер мөселман башласын, туганлык җепләрен беркетеп. садакаларны арттыру һәм башка төрле изгелекләргә үзеңне алдан күнектерсәң, Рамазан аенда аларны арттыру, аларны күбәйтү тагы да җиңелрәк булыр. Һәм шулай ук, җәмәгать, Рамазан ае вакытын беркем дә бушка уздырырга тиеш түгел. Ләкин шулай ук Рамазан аена кадәр, соңгы мизгеленә кадәр вакытны бушка уздырырга өйрәнгән кеше булса, телефонда, интернетта, телевизорда вакытын сарыф итә икән кеше, Рамазан ае керү белән ул шул ук гадәттәгечә дәвам итүе зур ихтималы бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Ни'матани магбунун фихима кәсирун минән нас." Ике әйбер бар, ике нигъмәт бар. Шушы ике нигъмәттә күп кешеләр җиңеллек күрсәтә, дөрес бәя бирми аларга. Ул буш вакыт һәм ул сәламәтлек. Бүгенге көндә Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире белән күбебез өйләрендә ябык. Күбебезнең вакыты күбәйде һәм кеше нәрсә эшләргә белмичә интегеп утыра. Нишләп утыра ул? Ә бит күпме вакыт Аллаһ Тәгалә бирде кешегә, хәзер мөмкинчелек бирде. Бәлки элек аклана ала иде. Эшем бар бит. Әле укып булмый. Җитешеп булмый. Ә хәзер ничек акланыр кеше? Өендә утыра. Буш вакыты бик күп. Хәзер моны кулланырга кирәк. Чөнки һәрбер сәгать, һәрбер минут өчен җавап бирәчәкбез Аллаһ Тәгалә каршында. Һәм шушы көннән үк вакытыбызны бушка уздырмыйк, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә форсат бирде, шушы форсатларны кулланып, Рамазан аена әзерләнергә кирәк. Һәм Рамазан аена әзерләнү булып тора, ул алдан ук планнар кору, ният. Нәрсә эшлисең Рамазан аенда? Кемдер ниятли Коръәнне тулысынча укып чыгарга, кемдер берничә мәртәбә укып чыгадыр. Кемдер әле Коръән укый белми, Рамазан аенда өйрәнәм дип үзенә максат куя. Кемнеңдер начар гадәтләре бар, ташлый алмаган. Рамазан аенда ташлыйм дип ниятли. Һәм алдан ук, димәк, Рамазан ае бушка узмасын өчен, файда белән уздырыр өчен план куярга кирәк, ният. Хәтта Рамазан аена кадәр кеше тора алмаса да, Рамазан аена ирешмәсә дә, шушы ниятенә карата бит аның әҗер-савабы да була. Иннәмәл әгъмәлү бинният ва иннәмә ликулли имриин ма нәва дип әйтте пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Барча гамәлләр ниятләренә карата бәяләнә. Һәм һәрбер кешенә ниятләгәнә карап, ниятләгәненә карап бирелер диде. Кеше хәтта эшләмәгән булса да, ләкин ниятләгән булса һәм ниндидер сәбәп аркылы, аркалы ул аны эшли алмады, аңа әҗер-савап языла. Бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Рамазан аена бер айдан ким вакыт калды. Бу вакытны файда белән уздырыйк, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм, әлбәттә, иң әһәмиятлеле, иң әһәмиятле чараларның берсе ул Аллаһ Тәгаләгә дога белән ялвару. Барчабызны да шушы изге Рамазан айларына кадәр имин, сәламәт хәлдә Аллаһ Раббыбыз ирештерсә иде. Рамазан айларының ае күренде дип хәбәрләр ишетергә Аллаһ Раббыбыз насыйп әйләсә иде. Уразага кереп, ифтарлар ашап, тәравих намазларын бергә-бергә укырга мөмкинчелек бирсә иде дип Аллаһ Раббыбызга дога белән мөрәҗәгать итәргә кирәк. Субханак Аллаһумма ва бихамдик ва табарак исмук ва тааля җаддук ва ла илаһа гайрук. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.